Һичшиксез барча мактау, хәмед вә сәна Аллаһ Тәгаләгә генә лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы иләһ юк. Вә Мухәммәд Абдуллаһ ул аның соңгы илчесе вә пәйгамбәре. Вә әлеге җомганы бик гаҗәеп хәдис белән башлап китәсе килә. Бу хәдисне китерә Тальха ибн Убәйдилләһ исемле сәхабә. Ике кеше килде Пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи ва сәлләм, якынча бер чорда иде ди, һәм алар икесе дә ислам диненә керделәр, мөселман булдылар. Ләкин икесенең берсе аеруча тырышлык куя иде, гыйбадәт кылуда, дин юлында тырыша иде һәм шулай ул үз җанын да дин янында көрәшеп, сугыш мәйданында шаһит үлеме белән үлеп китә. Ә икенчесе бер ел узганнан соң үз үлеме белән үлә. Вә Тальха әйтә, Бер төнне мин төш күрәм, үземне җәннәт капкасы каршында. Һәм җәннәт капкасы каршында басып тора шулай ук бу ике сәхабә. Вә җәннәт капкасы ачылып, чыкты бер фәрештә, Һәм беренче булып җәннәткә алып кереп китте үзе белән, бер ел соңрак үз үлеме белән үлгән кешене. Аннан соң чыга да алып кереп китә алдан сугышта Аллаһ юлында шаһит булып үлгәнен. Миңа чират җиткәч, сиңа вакыт җитмәде әле, диде дә, мин шушыннан соң уянып киттем, ди. Вә Тальха бу төшен сөйли башка сәхабәләргә. Вә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вә сәлләм бу хәбәр шулай ук ирешә һәм ул алардан сорый, нәрсәгә сез гаҗәпләнәсез, ди. Шушы төшнең нинди өлеше сезне гаҗәпләндерә дип сорый сәхабәләр әйтә, әй Аллаһның илчесе, аларның берсе бит тырышрагые, ул бит хәтта шаһит үлеме белән үлеп китте дип әйттеләр, ә икенчесе соңрак үлде үз үлеме белән. Әмма ләкин аңа карамастан, тырышлык күрсәткәне җәннәткә икенче булып керде дип. Ничек соң бу болай дип аптырыйлар. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Әләйсә кад мәкәсә һәзә бәгъдәһу сәнәтән. Әллә икенчесе, беренчесе үлгәннән соң әле бер ел исән тормадымыни ди? Бер ел артык яшәмәдемени дип сорый. Әйе, әй Аллаһының илчесе, дип әйтәләр сәхабәләр. Шуннан соң әйтә, Вә әдрака Рамадан, фәсама вә салла кәзә вә кәзә, мин сәҗдәтин вә фиссәнәти. Һәм ул шушы ел эчендә тагын икенче Рамазан аена кермәдемени? Шушы Рамазан аенда ураза тотып һәм ел дәверендә фәлән-фәлән сәҗдәләр, намазлар кылмадымыни дип сорый сәхабәләрдән. Сәхабәләр әйтә, әйе, Аллаһның илчесе. Шуннан соң әйтә, фәмә бәйнәһумә әб'аду мимма бәйнәс сәмаи вәл ард. Белегез, алар арасындагы аерма, ди, җир һәм күк арасында кебек, ди. Чөнки соңрак үлгәне, ул әле бер ел өстәмә гамәл-гыйбадәтләр кыла беренчесенә караганда һәм аеруча тагын бер Рамазан аенда яши җәмәгать. Һәм шушы Рамазан аен уздыра уразада вә гыйбадәттә һәм шуның белән ул күтәрелә дәрәҗә белән. Беренчесен уздырып китә җәмәгать. Һәм Аллаһның рәхмәте, без дә шушы Рамазан аена кердек. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә дә тагы бер айга, тагы бер Рамазан аена керергә мөмкинчелек бирде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Аллаһның рәхмәте белән без сезнең белән Рамазан аена кердек. Һәм инде менә Рамазан аеның беренче атнасы үтеп тә китте. Һәм Рамазан ае Ул бөек, олуг булган ай. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ошбу айда безгә үз рәхмәтләрен иңдерә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля үз рәхмәт ишекләрен ача. Һәм бу ай нәрсә белән тагын билгеле? Нинди үзенчәлеге бар бу айның тагын? Ул айда Коръән иңде. Рамазан ул Коръән иңгән ай. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Бакара сүрәсендә әйтә, Шәһру Рамадан аллази унзиля фихил Куръан. Рамазан ае ул шул ай ди, кайсысында Коръән иңде. Һәм шуның белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля шул Коръән иңүе белән бу айны бөекләде. Ягъни бу ай Рамазан ае дәрәҗәле булды, Ул айда Коръән иңгән сәбәпле. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин. Чыннан да, без карасак, нәрсә белән генә Коръән бәйләнмәсен, ул әйбер бөеклек сыйфатын ала. Әйтик, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Аңа иңде Коръән, һәм ул пәйгамбәрләрнең иң хәерлесе булды. Безнең өммәткә иңде Коръән, һәм без өммәтләрнең иң хәерлесе булдык. Коръән иңде Рамазан аенда, һәм шуның белән Рамазан ае айларның солтаны булды. Коръән иңде Җибраил алейһиссәлам аркылы, Җибраил фәрештә аркылы, һәм ул фәрештәләрнең иң олугы булды. Һәм шулай ук, әгәр дә без дә үз тормышыбызны Коръән белән бәйләсәк, үзебезне Коръән белән бәйләсәк, Безнең тормышыбыз да иң яхшы тормыш булачак. Әгәр дә без үз тормышыбызны Коръән белән бәйләсәк, безнең тормышыбыз бәхетле булачак. Чөнки нәрсә белән генә Коръән бәйләнмәсен, ул әйбер дәрәҗәгә ия була. Һәм әгәр дә инде без үз тормышыбызны Коръән белән бәйләргә теләсәк, Без Коръәннең мәгънәләренә омтылырга тиешбез. Коръән буенча яшәргә тырышырга тиешбез. Аны укырга өйрәнергә тиешбез. Һәм шуның белән, менә бу өч әйбер белән без үз тормышыбызны Коръән белән бәйлиячәкбез. Аны уку, аның мәгънәләрен аңларга тырышу һәм аның буенча яшәү. Һәм, әлхәмдүлилләһ, безнең Түбән Кама шәһәрендә, Түбән Кама мөхтәсибәтендә балалар белән Коръән ятлау һәм Коръәнне өйрәтү эшлеге алып барыла. Дәресләр оештырабыз, Коръән дәресләре, тахфиз эшләп килә, Коръән мәркәзе. Һәм анда без балалар белән дәресләр үткәрәбез. Һәм инде, әлхәмдүлилләһ, яңа гына менә Коръән бәйгесе узды, Бөтенроссия күләм Коръән бәйгесе кызлар арасында Уфада. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزدهار هذه آية قد سرت للسعد في أمل تروي الجمال بألحان وأطيار عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها Безнең кызларыбыз мәркәзгә йөргән, безнең тахфизга йөргән кызлар катнашты ул бәйгеләрдә. Һәм, әлхәмдүлилләһ, алар анда урыннар да алдылар. Колотова Мәрьям, Колотова Мәдинә алар бер җүздә һәм ике җүздә беренче урынны алдылар. Һәм безнең шәһәрдән шулай ук Нәҗметдинова Нурия барды, ул да өч җүз белү номинациясендә урынны алды. Һәм шулай ук шул номинациядә Хәйретдинова Зәйнәб икенче урын алды. Һәм, әлхәмдүлилләһ, бу бер күрсәткеч булып тора, балаларның тырышлыгы һәм укытучыларның тырышлыгының бер нәтиҗәсе булып тора бу. Без Уфада булдык, анда мин Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән беренче урын алдым. Аллаһның рәхмәте белән әти-әни миңа булыштылар. Җибалә арсаһа мәтәгән ләкүм вә лиәнъамикүм. فإذا جاءت الطامة الكبرى كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا Мин монда әти буларак киләм. Безнең Ихлас бинасында без монда көн саен укырга киләбез. Әти-әни буларак без чын күңелдән өметләнәбез, горурланабыз. Балаларыбыз, иншалла, иманлы балалар үсерләр. Нурун аля нур. Яһди, яһди, яһдиллаһу Вә юзкәру фиһа исмуһу юсәббих. Риҗалун ла тулһиһим. Атнада ике тапкыр монда йөрим. Миңа монда кызык. Без монда Коран укыйбыз. Без монда дуслар белән аралашабыз. Аллага шөкер, бездә шәһәрдә шундый урын бар, Ихлас э, үзәге. Монда балаларны Коръән укырга өйрәтәләр. وقالوا لولا نزل عليه آيات من ربه قل إن الله قدير على أن ينزل آيات ولكن أكثرهم Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә киләчәктә дә шулай иттереп алып барырга, яхшыртырга насыйп итсә иде. Һәм дә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ошбу балаларга һидаятен, аларга җиңеллек белән ошбу Коръәнне ятлап узарга насыйп итсә иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون Ул Аллаһ терекне үлектән чыгарыр, ягъни үлекне тергезер, дәхи үлекне теректән чыгарыр, ягъни терене үтерер. Вә җирне кыш үлгәннән соң яз яңгыры белән терелтер, сез дә әнә шулай терелеп каберләрегездән чыгарылмыш булырсыз. Садакаллахул азим.